Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында сез татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Әлеге тапшыруда без сезгә атна дәвамында татарлар тапшыруында урын алган иң кызыклы видеоязмаларын күрсәтербез. Республика көне уңайыннан Казанда күп кенә бәйрәм чаралары үткәрелә. Шуларның берсе музей ачу тантанасы. Ниһаять, зур төзекләндерүдән соң Абдулла Тукай музее кабат ишекләрен ачты. Иске Татар бистәсендә иң матур биналарның берсе Шамил йортында урнашкан бу музей 1986 елда ачылган иде. Башкалабызның бу тарихи өлеше Тукайның эзләрен саклый. Ул биредә урнашкан Әлисла газетасы һәм Ялт-Йылт журналы редакцияларында эшли. Тукай музей яңартудан соң ничек үзгәргән? Вакыйга урыннан Ләйсән Вафина. Республикабыз кунакларына шәһәрнең бизәге, татарның горурлыгы итеп күрсәтерлек бина. Музей шул хәтле матур эшләнгән. Шул хәтле. Мең рәхмәт. Менә 30 көнне ачылуданың үзенә күрә бер символ. Бүген бит бөтен яхшы әйберләрне күрсәтәсе килә. Шуңа күрә Аллага шөкер, күңелдә халкыбызга инде рәхмәтлемен һәм әйтәм бит, бик зур өметләр белән калам, чөнки без киткән буын киткәч, киләчәк буын аңларга тиеш. Нәрсә булган ул? Ни өчен шулай булган? 2 ел эчендә музейның тышкы ягында эчке шундый тулаем, бөтен ниләрне җыеп, Тукайның рухы шат булып ятадыр инде. Ниһаять ирештек без шундый зур эшкә башлап, шул нәрсәгә ирештек. Тукайны тагын да күтәрдек. Күңелем тулып менә шундый зур эш башкарганга. Хәзер бигрәк тә кирәк менә татарның менә ниен рухын күтәрергә, татарның милләтен, зур милләт икәнлеген, аның иң беренче чиратта Тукайыбыз. Экспонатлар саны арткан, хәзер биредә уку залы, кышкы бакча, балалар бүлмәсе дә бар. Биргә килеп Тукайның төрле елларда, төрле телләрдә нәшр ителгән китаплар алып укыялар һәм шулай электрон экспозициядә Тукайның тормышы иҗаты белән таныша алалар. Тукайның рухын сеңдергән, халкыбызның байлыгын ачып салучы музей, биредә кабатланмас мөхит, заманча эшләнелеше бер генә кунакны да битараф калдырмады. Башкалабызның бик күп урыннарында һәм республикабызның һәрбер районында диярлек бүген бәйрәм чаралары гөрләй. 30 август милләттәшләребез өчен бик мөһим, тантаналы көн. Бәйрәмнең тарихына да күз салыйк. 1990 елның 30 август көне республикабыз тормышында мөһим вакыйга булып тарихка керде. ТАССР Югары Советы Татарстанның сияси статусын үзгәртә һәм Татарстан Совет Социалистик Республикасының дәүләт мөстәкыйльлеге турында декларация кабул итә. Җөмһүриятебезнең беренче президенты сайлана, байрагы, конституциясе кабул ителә. Татарстан суверен дәүләт буларак игълан ителә. Мондый вакыйгалар тарихта кабатланмаячак. Ул бик сирәк була. Әлбәттә, анда язылган, аның мәгънәләре булган, тирәнлеге булган фикерләр, мәгънәләрне үзгәрттеләр, кыстылар. Ләкин халыкта бер фикер калырга тиеш. Әгәр дә без бердәм булсак, үзебезнең кем икәнне аңласак, киләчәгебез турында уйласак, без исфат итә алабыз дигән фикер булырга тиеш. Ичке горурлык, ичке үзеңнең милләт икәнеңне исфатлау. Шуңа күрә бик зур кимчелекләр булса да хәзер без уйлаган, без башлаган эшнең күңелдә кала бер тәэсир, җыелырга һәм исфат итәргә, бердәм булырга. 30 август Казан шәһәре көне буларак та билгеләп үтелә. Бүген башкалабызның төрле урыннарында бәйрәм чаралары узды. Аларның барысында диярлек тамашачыларыбыз безнең каналдагы турыдан-туры трансляция аша карый алды. Туган илем минем гөлләр илем, хезмәт белән яши халкым минем.
Казан гаилә үзәге янәшәсендә мәдәниятләр бизәкләре бәйрәме узды. Ә Камал театры каршында эшче яшьләр фестивале һәм уйнагыз гармуннар. Мен сварщик булышым. Электр сварщик. Әмма күңел барыбер. Музыка да инде. Яшьтән кыялланган нәрсә. Менә иштер яшәртеп җибәрә кешене менә уйнаганда, менә шул кешеләр арасында булганда яшәртеп җибәрә менә. Ял итәбез шул хәтле рәхәт. Бик зур рәхмәт оештыручыларга, барчасына да бик зур рәхмәт. Казан Кирмәне мәйданында Тат Культ Фест оештырылды. Татар музыкасы төрле якка үсеш алырга тиеш. Беренчедән күбрәк яңа стильләрне үз эшенә алырга. Икенчедән эчтәлек буенча да темаларны бик үткен итеп эзләргә, матур итеп тәкъдим итәргә һәм шулай татар телен үстерүдә зур роль уйнарга тиеш дип уйлыйбыз без. Тантаналы рәвештә имәнлек метро станциясын ачтылар. Громкие дружные аплодисменты для символического ключа станции метрополитена Дубравная. Шулай ук яңартылган ишегаллары тапшырылды. Казанның һәрбер парк скверларында гаилә бәйрәмнәре оештырылган иде. Лейсен Вайфина, Татарлар, Казан. Девам итәбез. Татарстан Республикасы Язучылар берлегендә Россия Федерациясе мәдәни киңлегендә милли әдәбият дип исемләнгән түгәрәк өстәл утырышы узды. Бу чара матбугат һәм масса күләм коммуникациялар буенча федераль агентлык тарафыннан тормышка ашырылган һәм милли әдәбиятләргә ярдәм күрсәтү программасына кергән Россия халыклары милли әдәбиятлары фестивале кысаларында уза. Утырыш эшчәнлеге һәм нәтиҗәләре хакында тулырак киләсе видеоязмада. Без күп милләтле Россиядә яшибез. Без төрле. Һәрберебезнең үз гореф-гадәтләре, йолалары, сәнгате, теле, әдәбияты. Россия Федерациясендә рус теленнән тыш 100-гә якын язма тел исәпләнә. Шуларның 59-ында матур әдәбият әсәрләре языла, китаплар, журналлар бастырыла, спектакльләр куела. Фестивальнең максаты илебездәге телләрнең һәм әдәбиятларның төрлелеге белән таныштыру. Әлеге фестиваль Казанда 2нче тапкыр үткәрелә. Россиянең 26 төбәгеннән 40 төрле тел вәкиле катнаша монда. Уртага салып сөйләшерлек, фикер алышырлык мәсьәләләр күп. Дагыстан Язучылар берлеге идарәсе рәисе Мөхәммәд Әхмәдов сүзен безнең республикада 100 тел, шуларның 14-е дәүләт теле статусын йөртә. 12 телдә газет-журналлар чыга дип башлап җибәрде. Ә милли әдәбиятка килсәк, күрешәбез, очрашабыз, ә нәтиҗә кайда соң ди ул? Не принят закон о творческих союзах в России. Начисто погубили школу переводов. Нету ни одного издания, которое издается с национальным журнал «Дружба народов», каждый журнал всех национальных республик. Һәр делегат үз төбәкләрендәге әдәбият өлкәсенә кагылышлы вәзгыять белән таныштырды. Калмыкия республикасыннан килгән Николай Санджиев шагыйрь прозаик, балалар әдәбиятын үстерүгә үзеннән зур өлеш кертә. Иң мөһиме балаларга кечкенәдән үк үз телләрен яраттырырга кирәк. Моның хәзер төрле ысуллары бар. Сабыйлар каршына барып, китапка карап шигырь укугына аларның игътибарын җәлеп итмәячәк ди ул. Стоишь перед детьми и показываешь им, двигаешь их. Они так внимательно все сразу перестают разговаривать между собой. Все их внимание на тебе, вот на эти пальцы. И начинаешь рассказывать, говорить вот. Энюнен өрн күрчәнә, энюн тхарсе джана, энюнен үднянята, эню көнзләр хучата, энюнен үдни сәкәтә, дөнрән серилхе саната, дөнрин баса зохчку, дулхы цагы большку. Ә менә калмык телендә иҗат итүче яшьләр саны бик аз икән. Мы всячески пытаемся их поддерживать. Поддерживать их и грантово, поддерживать изданием их книг, стараться, чтобы они выехали на какие-то, скажем, курсы, для того, чтобы они могли вот участвовать в различных форумах, для того, чтобы они могли впитать вот эту вот саму стихию стиха.
Тәрҗемә мәсьәләсе бүген милли әдәбиятның төп борчуы ди түгәрәк өстәлдә катнашучылар. Моңа тәҗрибәле тәрҗемәчеләрнең булмавы, финанс яктан да тәэмин ителмәү төп сәбәпче ди делегатлар. Татарстанда вазгыять бу уңайдан әлегә канәгатьләндерерлек дип билгеләп үтте Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе. Федераль акчадан да һәм безнең Татарстан акчасы да кереп, бүгенге көндә без тәрҗемәләр белән шөгыльләнәбез. Узган ел без тәрҗемә иттек, уртмурт теленнән тәрҗемә иттек, башкорттан да тәрҗемә иттек, якын телләр булса да барып тәрҗемә кирәк. Максим Горькийны да тәрҗемә иттек. Азербайҗан драматургында тәрҗемә иттек, Аркадий Зайдулла тәрҗемә итте. Бүгенге көндә Мин фәкыйрегезнең пьесаларын тәрҗемә иттеләр. Роберт Миңнуллинның тәрҗемәсе чыкты Азербайҗан телендә. Хәзер алар Разил Вәлиевне чыгарга җыеналар. Алар белән дә безнең эшләребез бара. Аннары төрки дөньясында инде рәхмәт Нәкый апага Аяз абыйның тәрҗемәләре бара бит инде. Әмма ләкин бу гына аз. Алдагы елда өстәмә бәлки ярдәмдә сорарбыз. Нәрсәгә эшләсәң дә ул бары финансага таша торган әйбер. Әлеге очрашуда тел мәсьәләсе дә кабыргасы белән торды. Ни дисәң дә, ана телендә иҗат итүчеләрнең шул телдә фикер йөртә, аңлый, укый, сөйләшә белә торган укучысы да булырга тиеш. Вот у нас в Калмыкии государственными языками является калмыцкий русский язык, в том числе и государственный. То есть их изучать не обязательно в школах. Как это понимать? Это понимать так, что это значит вот второсортный язык. Мы так понимаем. То есть у меня очень отрицательное, негативное отношение к этому закону. Менә хәзер инде без язучылар дөресен әйткәндә татар укучысы белән бик тыгыз элемтәләшергә тиешбез. Без көздән ул әйбергә җыенабыз, ата-аналар белән эш алып барырга кирәк. Мөслимдә әдәбият көннәре үткәрбез дип җыенабыз. Аннары соң инде Актанышта безнең Гамил Абзал көннәре үтә, ул һәр елны үтә безнең. Аннары соң инде безнең Тукай районы белән без җыенабыз, Азнакай районы белән. Якутиядан килгән вәкилләр белән дә аралашып алдык. Бу төбәктә 3 телдә сөйләшүче халык яши. Берсе аның якут теле булса, икенчесе эвен һәм юкагир телләре. По статистике еще 2010 года составляло 1603 человека всего лишь. Из них говорят порядка 20 человек от пишущих на родном языке гораздо меньше. Нашим достижением в прошлом году стало это изучение юкагирского языка онлайн. Инде ана телендә китаплар нәшер итү һәм аларның таратылу мәсьәләсенә дә тукталыйк. Татарстан Республикасы ул мәсьәләдә иң алдынгы урыннарда тора. Ул күп җирләрдә китап чыгару дигән әйбер бик авырлык белән бара. Рәхмәт безнең җитәкчелеккә. Безнең һәр даим әле китапларыбыз чыгып тора. Ул китаплар таралу мәсьәләсенә 80% китап безнең укучыга китапханәләргә тарала. Хәтта менә томникларны гына алсак та язучыларның чыгып тора. Басылмайрак яткан менә Галимҗан Ибрагимовның хәзер томникларын чыгарабыз. Ул күптәннән юк. Biz менә ул алмашуарларны без укыган вакытта чыккан ул әйберләрне менә шундай әйберләрне чыгару мәсьәләсендә. Аннары соң менә Мөхәммәд Мирзаның 5 томнигы чыкты. Хәзер безнең әйме 10 томны чыгып ята. Батулланың. Әле андый эшләр бездә чыгарасы әйберләре бездә бар. Менә томниклары чыкмаган безнең Фуат абый Садриев бар. Укучыга кирәк ул. Менә шушы әйберләр белән дә әле янып яшибез. Җитешсезлекләр дә күп, уңышлар да юк түгел. Иң мөһиме ана телебезгә, әдәбиятыбыз язмышына битараф түгелбез. Прозвучало предложение. Давайте вот все наши предложения запишем, а потом уже оргкомитету сделать такое общее обращение действительно в Госдуму или еще другим организациям. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Татарстанда халкыбызның фольклорын, гореф-гадәтләрен, йолаларын яктыртучы профессиональ ансамбльләр бармак белән генә санарлык. Шуларның берсе риваять төрки этника һәм һөнәрчелек төркеме. Күптән түгел төркем вәкилләре Индонезиянең Ачех провинциясенең Банда Ачех халыклар дуслыгы фестивалендә катнашып кайтты. Хис кичерешләр, тәэсирләр киләсе видеоязмада. Biz uranlar din kilebez, aşka kanlı kerrebez. Biz uranlar din kilebez, aşka kanlı kerrebez.
синең нурлы йөзләреңне күрешне керәбез. Риваят төркеме 2011 елда оешты. Менә шушы 7 ел эчендә без инде күп кенә җырларны, уен коралларын, юлаларны сәхнәгә алып мендек. Һәм дә инде без инде башка фольклор төркемнәре белән безнең мәдәниятне саклауда, мин уйлыйм, зур эш башкарабыз. Без халык җырларын уйныйбыз. Без бергәләшеп уйнаганда ул күңел ачыла. Ул шундый рәхәт халык җырларын уйнарга, искә төшерергә, чөнки ул чыннан да бик мөһим. Әйе, кылган гамәлләре, башкарган хезмәтләре бик мөһим. Чөнки үз иҗаты белән риваят төркеме халкыбызның җуелып барган борынгы җырларын, моңлы көйләрен торгыза. Кулланабыз татарның борынгы уен коралларын. Без борынгы уен кораллары дибез икән. Димәк, ул күпчелек төрки халыкларга хас уен коралы. Мәсәлән, бу думбра уен коралы. Без инде думбраны, элекке сызымнарны үз нигезебезгә алып, үзебезчә татарча думбраны ясадык. Һәм инде бар борынгы татар курайлары бар. 2 тишекле, 3 тишекле курайлар. Менә аларны без сәхнәгә алып менәбез. Репертуарларында 40лап татарча җыр һәм көйләр, дистәдән артык милли музыка уен коралы, кайберәүләре үз куллары белән ясалган. Төркемнең үзенчәлекле костюмнары, милли рух белән сугарылган иҗаты Татарстан һәм Россия төбәкләрендә яшәүчеләрне генә түгел, чит илләрдәгеләрне дә битараф калдырмый. Индонезиядә узучы халыклар дуслыгы фестивале моңа дәлил булып тора. Безнең әле риваят төркеменең була ерак барганы юк иде. Безнең өчен ниндидер бу имтихан булды үзенә күрә. Бу фестивальнең максаты тугандаш халыкларның мәдәни, милли мәдәни мирасын җыю, туплау һәм халыкка күрсәтү, саклау максаты белән оештырылган иде. Миңа бик кызык булды. Аларның безнекенә ошамаган музыка сәнгатен, бию сәнгатен күрү, аларның костюмнарын, җыр тавышларын, җырларын күрү минем өчен бик кызыклы булды. Индонезиянең Ачех провинциясенең Банда Ачех шәһәрендә узучы бу фестивальгә Филиппиннан, Малайзиядан, Африканың Судан, Алжир һәм дөньяның башка дәүләтләреннән бик күп музыкантлар килгән иде. Өлкәсенең Банда Ачех шәһәрендә шул кадәр кунакчыл халык яши. Алар безгә аэропорттан каршы алганда "Ассаламу алейкум" дип каршы алдылар. Һәр вакыт безнең яныбызда булдылар. Сез каян? Нинди илдән? Ничек шундый матур кешеләрсез дип безнең костюмнарны тотып карыйлар, безнең кызларыбызның чәчләрен тотып карыйлар. Шулай итеп, алар безнең кыяфәткә, безнең костюмнарга, безнең музыкага таң калып, сокланып. Без үз чиратыбызда аларның музыкасына гаҗәпләнеп, сокланып, аларның музыкасын тыңлап, үзебезнең сәнгатебезне күрсәтеп кайттык. Кайгына барсак та, һәр вакытта төрле халык, һәр халыкның үзенең менталитеты, һәр халыкның үзенең мәдәнияте. Без кая барсак та үзебезгә ниндидер яңа тәҗрибә, без карыйбыз, ничек менә башка халыклар эшли, ничек нинди мәдәният башка халыкларның. Безнең татарларның мәдәниятен тагы да ничек күтәрергә ярдәм итә менә шундый аралашулар. Халкыбызның мәдәни мирасын саклап калу, байыту, аны киләчәк буынга тапшыру безнең буынның һәм төркемебезнең төп бурычы ди руслар. Милләтебезнең бай мирасын бөек хәзинә итеп саклап, сайлаган юлдан тайпылмыйча атлавыгызны дәвам итегез. Роза Диатуллина, Татарлар, Казан. Киләсе видеоязманың геройы яшь чагында хәрби, диктор һәм сәяхәтче булырга хыялланган. Бүген исә ул атказанган агроном, Казахстанның Петропавловск шәһәренең мактаулы гражданины. Сүзебез Рауил Рәҗәпов турында. Гомере буе яраткан эшенә тугры булып яши ул. Халык өчен үзенчәлекле үсемлекләр бакчасын саклап кала. Татарлар тапшыруының иҗат төркеме Рауил Рәҗәпов янына кунакка барып, ул тудырган матурлыкны үз күзләре белән күреп кайтты. Казахстанның төньягында Петропавловск шәһәрендә гаҗәеп матур бер урын бар. Биредә ел әйләнәсендә җәй хөкем сөрә. Монда бөтен дөньядан җыелган 2000-нән артык төр үсемлекләр үсә. Рауил Рәҗәпов инде ярты гасыр дәвамында аларны тәрбияләп үстерә.
шунысы кызык. Һәрбер үсемлекнең үз тарихы бар. Рәвил Хәсән улы Рәҗәпов Кукмара якларыннан 1948 елның 23 апрелендә Петропавловск шәһәрендә туа. Мәктәп елларында яшь натуралист түгәрәгендә шөгыльләнә. Доучились до 8 класса, и вдруг все пошли учиться в 9 класс, а нас нет, и меня нет. Мне объясняют, что вы не можете дальше учиться, в связи с тем, что вы внук и мама Касимовской мечети. Вот так вот в то время. Только позднее, потом, значит, на каком-то партийном съезде было принято решение, что, значит, дети и внуки не могут отвечать за, значит, за деятельность своих отцов и дедов. Өнеш яшьтән ит эшкәртү комбинатында эшли, аннан соң армия сафларында хезмәт итә. 1974 елда Омск шәһәренең авыл хуҗалыгы институтын тамамлагач, Петропавловск оранжереясында югары агроном булып эшли. Бүген аның фидакар хезмәте аркасында кечкенә генә оранжерея зур танылган үсемлекләр бакчасына әверелде. Бүген бар шартлар да бар. Ут, су, җылылык кертелгән. Әмма үткәннәргә күз салсак, 90-нчы елларда катлаулы чор кичерергә туры килде. Рәвил Хәсән улы авыр вакытларны искә төшерергә яратмый. Оранжерея завод карамагында булганда аның кирәклеге юк дәрәҗәсендә иде. Рәҗәпов гаиләсе бакчаны саклап калды. Уникаль үсемлекләрне җылытыр өчен алар бакча ортасында көн саен ут яндырдылар. Рәвил әфәнде оранжерея буенча сәяхәткә чакырды. Биредә үскән барлык үсемлекләрнең тарихын бик яхшы белә ул. Хөрмә җимеше агачы Рәҗәпов гаиләсенең иң зур горурлыгы. Аңа 278 яшь. Баксан, ул агач Петропавловск шәһәреннән дә өлкәнрәк булып чыга. Рәвил Рәҗәповның бабасы имам булып эшләгән. Хөрмә җимешен Мәккәдән үк алып кайткан. Хәзер ул бакчаның түрендә үсеп тора. Мама однажды говорит: ну вот, многие, значит, мужчины, возвращаясь с Германии, ну, привезли какие-то там, ну, какое-то белье, там, платье и так далее. А твой отец-то что привез? Пальму Вашингтонию, мальву да мыльнянку. Вашингтония пальмасы гаиләнең тагын бер казанышы. Рәвил Рәҗәповның әтисе, өлкән офицер Хәсән Рәҗәпов, шул пальманың үсентесен кулда тотып Бранденбург капкасы алдында җиңү маршы белән үткән. Шуның өчен без аны җиңү агачы дип тә йөртәбез, ди Рәвил Хәсән улы. Пандероза лимон агачының үсентесен исә Рәвил Рәҗәповка 1959 елда Рәвил Кастро бүләк итте. Адашның бүләген әле дә кадерләп саклыйм дип елмаеп сөйли ул. Рәвил әфәнденең төрле тәңкәләр, сувенирлар һәм борынгы сәгатьләр тупланмасы да бар. Алар турында да зур горурлык белән сөйли хуҗа. Күбесен үзе төрле илләрдән алып кайткан. Кайберләрен аңа Санжмин мирасы буенча килде, туганнары һәм дуслары бүләк итте. Бу бакча җитәкчесе Рәвил Рәҗәповның улы Артур Рәҗәпов сүзләренчә, үсемлекләр бакчасы бик күп авырлыклар кичерде. 3 тапкыр сатуга да куелды. После этого сад находился практически на окупаемости. Вот, с 98 по 2005 год, по 2009 даже год финансирования практически не было, было минимальное, постоянно не хватало. Мы считаем, что сад необходимо передать в профильное ведомство, то есть чтобы на территории сохранился ботанический режим, заповедный режим, вот, чтобы дальше он развивался, эта территория развивался как ботанический сад именно. Булган проблемаларга карамастан да Рәҗәпов гаиләсе киләчәккә зур планнар курып яши. Бакчаның территориясын киңәйтергә, яңа скверлар, парклар булдырырга ниятлеләр. Эшләрендә зур уңышлар юлдаш булсын. Әдилә Тухбатова, Бауыржан Кыжыканов, Татарлар, Петропавловск, Казахстан. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада Татарлар тапшыруын Инсаф Абдулла алып барачак. Исән-имин яшәгез.